Бисмиллаһ, әлхәмдүлиллаһ, вассалату вассаламу аля расулиллаһ. Барчаларыбызны да юктан бар кылып, безне үзенең чиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау һәм олуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән, безнең өчен газиз әти-әниләребездән дә, газиз бала-оныкларыбыздан да, үз-үзебездән дә кадерлерәк, сөеклерәк булган Аллаһның илчесенә күңелләребездән, күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Хөрмәтле мөселман, мөслимә кардәшләрем, Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Һәрберегезгә Аллаһның чиксез сәламнәре, Аның рәхмәт һәм бәрәкәтләре булсын. Сәхабәләрдә шундый бер сүз булган, алар аны бер-берсенә әйтә торган булганнар, Тәгалә бина нуъмину сәгъә. Шулай бер төркем сәхабәләр утырса, алар яныннан ниндидер сәхабә үтеп барса, алар әйтә торган булганнар, Тәгалә бина нуъмину сәгъә. Кил әле безнең яныбызга, бер мизгел Аллаһка иман китереп алыйк әле, дип әйтә торган булганнар. Әлбәттә, сәхабәләр бөтенесе дә иманда булган. Һәм яңа баштан аларга инде иман китерү, ул инде андый хаҗәт булмаган, шәһадәт кәлимәсен гел-гел әйтеп торсак та, ләкин моның мәгънәсе күпмедер вакыт булса да, иман турында, Аллаһ турында, Аның дине турында бераз гына сөйләшеп алыйк әле, кил әле безнең яныбызга, дип, шулай бер-берсен зикер мәҗлесенә, вәгазь, Коръән мәҗлесенә алар өнди торган булганнар һәм алар үзара шундый мәҗлесләрне булдыра торган булганнар. Ягъни мәҗлес бит инде ул бездә булгач, мәҗлес ул инде зур табын, Хәзрәт, абыстайлар бөтен бер өч көн йокламыйча хуҗалар ризык пешерәләр. Монда, әлбәттә, мәҗлес дигән сүз андый ашлар, бәйрәмнәр түгел инде. Бераз гына менә каядыр намаздан соң, намазга кадәр берәр хәдис укып алу, Аллаһны зикер итү, биекләп алу, менә шуның турында сүз бара һәм исла, мөселманның тормышында, әлбәттә, һәрдаим булырга тиеш шундый очрашулар. Шундый сөйләшүләр булырга тиеш. Чөнки дөнья, җәмәгать, нәрсә дисәң дә, ул үзенекен ала. Дөнья ул үзенә бик кызыктыра. Дөнья тормышы ул безне җаныбыз, тәнебез белән бергә әсир итә. Һәм без шушы бигрәк тә, бигрәк тә шушы матур заманда, матур дөньяда яшәгәндә бик авыр безгә күңелебездә дөньяны күңелебезгә кертмичә, күңелебездә ахирәт, Аллаһның ризалыгы, Аллаһны бөекләүне калдыру ул безгә җиңел эш түгел. Шуңа күрә андый мәҗлесләр булырга тиеш. Менә монда тагын инде уттай урак өстендә дип әйтсәк тә була инде. Шулай бит, бигрәк тә утта инде, урагы булмаса да бөтен кешедә дә. Рәдиф хәзрәт шалтыратты да шулай, Йосыф килеп кит әле. Бераз гына шулай бик эссе бит, яңгырлар да юк, әллә шунда дөньяга катырак бирелдек. Бераз гына Аллаһны зикер итеп, менә шушы тәүбә, истигъфар темаларын сөйләшеп китик әле дип, инде шулай килештек инде. Әле менә монда да күрәм, күп кенә гадәттә утырган кардәшләр әле һаман дөньяны селкетәләр бугай. Теге Кукмара халкы бит инде бик тырыш халык, бик булган халык, теге дөньяга тотынса да нык итеп тотына. Шуңа күрә Аллаһ бәрәкәт бирсен кешеләрендә, эшләрегездә, иншалла. Һәм инде менә бераз гына дөньядан арынып, бүген Аллаһны зекер итеп, инде күңелләребез, җаннарыбыз бер ял, бер ризык алса иде, иншалла. Әлбәттә, җәмәгать, адәм баласының җаны, күңеле, ул инде зәгыйфь. Шуңа күрә без дөньяга биреләбез, без гөнаһларга төшәбез һәм кешенең Хаталы булуы, гөнаһлы булуы, ул аның табигате. Аллаһы Тәгалә безнең табигатебезне гөнаһка бирелүчән итеп яраткан. Без беребез дә фәрештә түгел. Чөнки фәрештә булсак, без, без, без бер гөнаһсыз булыр идек. Ләкин Аллаһ Тәгалә фәрештәләргә гөнаһны һәм изгелек арасында сайлау ихтыярын бирмәде. Алар гөнаһ кыла алмыйлар. Аларга бер генә вариант бирелгән. Ә без, без сайлыйбыз. Һәм безнең менә шушы гөнаһны да сайлый алуыбыз белән бергә, без ул гөнаһны калдырып изгелекне сайлавыбыз менә безгә шул дәрәҗә бирә. Безгә шул дәрәҗә бирә. Шуңа күрә адәм баласы ул хаталанучан. Кемнеңдер гөнаһлары күбрәк, кемнекедер әзрәк. Кемнеңдер гөнаһлары зуррак, кемнеңдер гөнаһлары чагыштырмача кечерәк. Ләкин Адәм балаларының нәрсә диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм? Күллү ибне Адәм хатта диде. Адәм балаларының барысы да хаталы диде. Ләкин шушы хаталы Адәм балаларының арасында иң хәерлеләре кайсылары диде? Тәүбә итүчеләре диде. Кемнәр үзләренең хаталы булуларын аңлап, шуны танып, нәрсә? Аллаһы Тәгаләгә кайталар, гафу сорыйлар, тәүбә итәләр, менә шулар иң хәерлеләре, диде. Шуңа күрә Аллаһ теләсә, без дә бер гөнаһ та кылмас идек. Ләкин Аллаһ теләде безнең вәсвәсәгә бирелүебезне. Аллаһ теләде безнең кайвакыт нәрсә? Монда әлбәттә Аллаһның ризалыгы юк, ләкин Аллаһның бу теләге, ул теләмәсә берни, Мәшаллаһу кан, ва ма ләм яшә ләм якун. Аллаһның теләге, рөхсәте булмаса, без гөнаһ та кылмас идек, ләкин Аллаһ безгә шушы хәлне бирә, ни өчен? Без үзебезнең зәгыйфьлегебезне аңлау өчен. Без Аллаһ каршында үзебезнең хатабызны, гаебебезне танып, Аллаһка башыбызны иеп кайту өчен. Шуңа күрә кайбер галимнәр әйтәләр, Кайвакыт адәм баласының һәрдаим изгелектә булуы аны җәһәннәмгә кертә, ә кайвакыт адәм баласының гөнаһта булуы аны җәннәтле итә, ди. Монда инде башта нестыковка китте, шулаймы? Ничек инде гөнаһта булуы, ә изгелектә булуы аны җәһәннәмле итә, ә гөнаһта булуы җәннәтле итә. Ә ничек ди? Кайбер кеше бер изгелек кыла, ике, гел изгелек, гел изгелек, нәрсә? Ул үзен изге дип уйлый башлый. Ул үзен Аллаһ каршында хаталы, гөнаһлы дип күрми башлый һәм нишли? Масая башлый. Тәкәбберләнә башлый һәм аның күңелендә нинди гөнаһ барлыкка килә? Гаҗиплек. Гаҗиплек. Ягъни ул үз-үзенә сокланып, Кара мин нинди яхшы, субханалла, күз тимәсен. Әйе. Кара мин нинди изге, дип нишли? Аллаһ каршында үзенең гаепләрен күрми башлый. Үзенең зәгыйфь табигатен күрми башлый. Хәтта ул уйлый, менә мин дога кылсам, минеке тизрәк кабул булырга тиеш. Чөнки мин бит андый түгел, әнә ул гөнаһлы, аныкы кабул булмас, но минеке дә кабул булырга тиеш инде. Мин намаз укыгач, минем намазларым аларныкыннан дәрәҗәлерәк, ди. Һәм гаҗәплек, тәкәбберлек гөнаһасына чумып, нишли? Ахыр чиктә җәһәннәмгә кереп китә. Пәйгамбәребезнең хәдисе: "Ла ядхулул җәннәтә ман кана фи кальбихи мискала зарратин мин кибр." Кермәс оҗмахка ди, йөрәгендә тузан бөртеге кадәр генә тәкәбберлеге булган кешеләр. Менә бу бит шуны күрсәтә. Ягъни ул масаеп, тәкәбберләнеп, гаҗәпләнеп, тәүбә кылмый, истигъфар кылмый, үзенең гаебен Аллаһ каршында тоймый, киресенчә үзенә дәрәҗә куя, ниндидер өстенлек бирә. Шуның белән җәһәннәмгә кереп китә. Ә гөнаһлы кеше кайвакыт ничек оҗмахка керә? Ә? Ул гөнаһлы. Һәм ул үзенең гаебен белә. Ул үзенең гаебен таный. Һәм нишли? Ул нинди анда дәрәҗә кую Аллаһ каршында үзенә? Ул әйтә, юк инде, мин шундый зәгыйфь инде, я Раббым, кичер инде син мине, ди. Гафу ит инде син мине, ди. Ягъни, гел-гел тәүбә, истигъфар һәм нишли? Менә бу аның хаталы булуы, бу хаталары аны зур гыйбадәткә этәрә. Нинди гыйбадәт? Тәүбә гыйбадәте, истигъфар, Аллаһ каршында түбәнчел булу гыйбадәте. Һәм ахыр чиктә нишли? Аллаһ аны оҗмахка кертә, җәннәткә кертә. Менә шуңа күрә галимнәр әйткәннәр, кемдер изгелек артыннан изгелек кылып утка китә, ә кемдер Гөнаһ хаталары белән җомаһка керә ди. Чөнки моның изгелеге аны нинди зур гөнаһка этәрде, тәкәбберлек, гаҗәплеккә. Ә моның хаталары аны зәгыйфьлеген күрсәтеп, Аллаһ каршында тәүбә кылып, истигъфар кылып, һәрдаим үзен мескенлектә, Аллаһ каршында, кешеләр каршында түгел, ә фәкыйрьлектә күрсәтте. Шуңа күрә адәм балаларының барысы да хаталы, ләкин шушы хаталыларның да иң хәерлеләре, тәүбә итүчеләре. Шуңа күрә һәрберебез хаталы. Һәм адәм баласының үзенең табигатенең хаталы булуы, гөнаһлы булуын, зәгыйфь булуын тану өчен аңа тагын бик күп тәрбия кирәк. Тәүфик кирәк, иман кирәк. Иман кирәк. Ансыз булмый. Шуңа күрә бүген күп кенә үзебезнең милләттәшләребезгә, үзебезнең татар абыйларына, апаларына бүген вәгазь-нәсыйхәт бирә башласаң, Яратмыйлар бит гөнаһ турында тыңларга, шулаймы? Юк, ой-ой, яратмыйлар. Менә гел ишетергә туры килә, һәрдаим. Нәрсә диләр? Безнең хәзрәт нинди гөнаһыбыз булсын инде? Әнә түрәләргә, менә вот аларның гөнаһлары күп. Ә без инде теге, кем әйтмешли, урласак та, бераз гына шунда хөкүмәтнекен урлыйбыз инде, ди, кешенекенә тимибез, ди. Әйе, эчсәк тә инде шунда бераз гына 50 грамм тотабыз да кайтып җатабыз, ди. Әйе, ну менә тегеләр, алар миллионнарча урлыйлар, алар вообще гөнаһлы инде. Яки, мәсәлән, кемдер әйтә, минем нинди гөнаһым булсын, кеше үтергәнем юк, дисең, әйтәм, кеше дә үтерер идеңмени? Ул карый да телевизорда 02 ны укый да, фәлән анда фәлән кадәр кеше үтергән. Әйе, бик зур явызлык, ләкин үзен фәрештә дип уйлый, кеше үтермәгәч. Ну, алай булмый бит инде. Или карый да, фәлән губернатор фәлән миллион яки миллиард урлаган ди дә, о, мин вообще изге кеше икән ди. Анда минем заводтан кыстырып кайткан ике таба нәрсә инде ул. Шуңа күрә нәрсә? Адәм баласының үзен гөнаһлы дип Тануы өчен беләсезме күпме күңелгә тәүфик кирәк? Күпме иман кирәк кешегә? Күпме таквалык кирәк, тәрбия кирәк үзенең гөнаһлы икәнен аңлар өчен? Шуңа күрә еш кына табигать, тормыш шуны күрсәтә, адәм баласының гөнаһасы күбрәк булган саен нәрсә? Ул үзен гөнаһсыз дип йөри. Үзен гөнаһсыз дип йөри. Шуңа күрә бит Менә, мәсәлән, мәдрәсәгә шәкерт килә. Менә мәдрәсәгез бар инде, шулай бит, Аллага шөкер, Аллаһ бәрәкәт бирсен, дәвамлылык бирсен, иншалла, әҗерләрен бирсен. Менә мәдрәсәгә килә шәкерт беренче курска, бигрәк тә яшьләр инде. Иң беренче мәдрәсәдә укый башлагач, ул бит инде кайта авылга, әти-әни, күршеләр янына. Иң беренче шәкерттә нәрсә бар, нинди сыйфат барлыкка килә? Тәкәбберлек. Оказывается, мин күп беләм, ә болар вообще белми бер нәрсә дә. Шуңа күрә гыйлем ала башлагач, иң беренче тәкәбберлек барлыкка килә диләр галимнәр. Ләкин Аллаһ тәүфик биреп, укый, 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 укый башлагач, чын гыйлемнәрне күрә башлагач, теге тәкәбберлек нишли? Теге тырпайган кикрик нишли? Шиңә башлый. Һәм ул үзен Күбрәк гыйлемгә чумган саен түбәнчел күрә башлый. Беркемнең каршында да тәкәбберләнми, масаймый. Шуңа күрә ул теге беренче стадия ул, теге побочный, врачлар әйтә, побочный эффект теге дарудан. Лечениенең, шуңа күрә иң беренче ул әллә кем булып йөри, аннан күбрәк укыса, йө, әллә кем булып йөри булмый икән, оказывается, гөнаһлар күп икән. Менә шуңа күрә галимнәр алар тәкәббер түгел. Галим ул тәкәббер булырга тиеш түгел. Галим ул үзен башкалардан изге булып, өстен булырга күрергә тиеш түгел. Чөнки галим күбрәк күрә ул. Галимнең күзе күбрәк ачыла һәм ул ачылган саен гөнаһларын күрә. Шулаймы? Шуңа күрә сәхабәләр, алардан зур галим бармы? Юк. Кайсы сәхабә күкрәк кагып мин оҗмахта дип йөрде? Берәү дә булмады. Табигыйннардан, табигыйннар әйттеләр, үз гомеремдә ничә сәхабәне күргәнем булды, ди. Бер сәхабәнең дә авызын ачып, минем иманым Җәбраилнеке кебек дип әйткәне булмады, ди. Минем иманым Микаилнеке кебек дип әйткәне булмады, ди. Бөтен сәхабәләр монафикълыктан курыктылар, ди. Бездә юк микән ул монафикълык дип, ди. Шуңа күрә Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм кайсы сәхабәсен әйтте әле монафикъларның исемнәрен? Ә? Юк. Бишле куям, кем әйтә? Хузайфага. Хузайфа радиаллаһу анһуга сөекле пәйгамбәребез монафикларның исемнәрен әйтте. Шушы хәбәр Гомәр ибн Хаттабка ирешкәч, Гомәр килеп Хузайфага, Нәрсә дип сорады? Һәл әнә минһум диде. Мин дә шулар арасындамы диде. Теге списогыңда мин бармы диде, мин әйттеме диде. Карагыз. Гомәр нәрсә? Гомәр! Кем бу? Дүрт хәлифнең берсе, сөекле пәйгамбәребезнең кырында басып торган нинди Гомәр килеп, мин шулар арасындамы дип сорады. Шуңа күрә йөрмәде. Мин фәлән, мин төгән, мин мин Аллаһның илчесенең шундый сәхабәсе дип. Юк, менә шуңа күрә җәмәгать Аллаһка күңелең якынайган саен гөнаһларыңны күбрәк күрәсең. Ни өчен? Ә? Чөнки сәламәтләнгән саен күзең яхшырак күрә башлый. Әмма монда маңгай күзе турында сүз барамы? Ә? Юк, күңел күзе. Галимнәребез әйтте, кемгә кызык? Мин Рәдиф хәзрәткә җибәрә алам, кем әйтте моны? Галимнәрнең берсе әйтте, Аллаһ адәм баласына дүрт күз биргән ди. Икесе маңгаенда, икесе күкрәгендә ди. Ягъни күңелендә. Маңгай күзе белән дөнья эшләрен күрсә ди. Нәрсә? Күкрәк күзе белән ахирәтне күрә ди. Шуңа күрә Аллаһ Коръәндә нәрсә ди? Ла та'мал абсар, вәләкин та'мал кулубул ләти фис судур ди. Күзләр сукыр түгел, ди. Маңгай күзләре сукыр түгел, ди. Ә күкрәктә булган йөрәкләр сукыр, ди. Йөрәкләр сукыр, ди. Шуңа күрә адәм баласының күпме сау-сәламәт, зрениесе әйбәт, правага да бирә. Шулаймы? Ниндидер җаваплы эштә дә эшли, күзләре әйбәт күрә, ә күңел күзе юк. Шуңа күрә әйткәннәр бит инде. Күңел күзен күрмәсә, дип, шулай бит? Дәвамын үзегез беләсез. Шуңа күрә адәм баласы Аллаһка якынайган саен аның күңел күзе ачыла. Ә кем инде мин гөнаһсыз дип йөри? Кая минем гөнаһым булсын инде, ди. Сезгә кирәктер инде, сезнең гөнаһларыгыз күп, дип берәү әйтә. Менә минем гөнаһ юк, миңа нәрсәгә инде ул, ди. Намаз укырга монда кирәк. Менә, димәк, аның гөнаһасы юк түгел ул. Ә нәрсә? Күзләре начар күрә. Шулаймы? Зрениесе начар аның. Зрениесе яхшырса, ул күрер иде. Шуңа күрә һәрберебез гөнаһлы. Әмма, әлхәмдүлилләһ, Раббыбыз Аллаһка мең, мең, мең шөкерләребез булсын. Аллаһ гафу итүче. Без гөнаһлы, ә Аллаһ гафу итүче. Имам Муслим риваятендә килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Аллаһ Тәгаләнең кудси хәдисен китерде. Хәдис озын, бөтенсен әйтеп тормыйм. Я гыйбади, әй бәндәләрем, һәрберегез адашуда, мәгәр мин сезне туры юлга күндерәм, миннән һидаят сорагыз, һәрберегез ач ялангач, мин сезне ашатам, киендерәм, миннән сорагыз дип. Шунда Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әй бәндәләрем, ди, сез көнне, төнне хата кыласыз, ди, ялгышасыз, ди, абынасыз, сөртенәсез, ди. Вә әнә әгъфиру зунубә җәмиа, ди. Мин бөтен гөнаһларны кичерәм, ди. Сез гөнаһ кыласыз, ә мин сезне кичерәм, ди. Һәм Аллаһ үзенең кичерүен яшерәме? Ә? Әйт. Ул бит әйтә, ул бит яшерми. Карагыз, Коръәннең күпме аятларында Аллаһ әйтә, сез гөнаһ кыласыз ди. Ә мин сезне кичерәм. Нәбби ибади әнни ана гафур, ана гафур рахим. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтә, бәндәләремә хәбәр ит ди. Әйт ди. Мин гөнаһларны гафу итүче рәхимле ди. Карагыз, Аллаһ Тәгалә яшерми. Кайвакыт, мәсәлән, кемдер икенче берәүгә нәрсәдер яхшылык күрсәтә дә әйтә, кешегә әйтмә инде ди, бөтен кеше килә башлый миңа ди. Бар бит шундый әйбер. Только кешегә әйтмә дә, миндә булган ди. Сиңа гына бирәм ди, бөтен кеше килә башласа, тоже булмый бит инде. Шулай бит? Әйе. Ә Аллаһ нәрсә ди? Пәйгамбәребезгә әйтәме? Мин сине генә кичерәм инде, ләкин бөтенесен әйтмә ди. Ә? Аллаһ Тәгалә әйтә. Бөтенесенә сөйлә ди. Сөйлә әйт бөтен кешеләргә ди. Белсеннәр ди. Мин гафу итүче, мин рәхимле ди. Һәм мондый аятлар күп. Мәгъфират, гөнаһларның кичерелүе ул Аллаһның бөек сыйфатларыннан килә. Аллаһ Тәгалә Әл-Гафур, гафу итүче, Әл-Гаффар. Шулай бит инде. Әл-Гаффар, ягъни бер генә түгел, һәрдаим гафу итүче. Чөнки безне бер генә кичереп җитәме юкмы? Ә? Юк, бе, җәмәгать, бер генә кичерү җитми, безне көн саен кат-кат кичереп торырга кирәк. Безне һәрдаим кичереп торырга кирәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Әл-Гаффар, Ар-Рахим, Ар-Рахман, алары да бергә килә. Күпме аятләрдә Рахман, Рахим белән Гафурур Рахим дип килә. Гафурур Рахим дип килә. Гафу итүче, рәхимледер дип килә. Аллаһ Тәгалә әйтә, мәсәлән, Кәһф сүрәсе, 58 нче аять, Вә раббукәл гафуру зур рахмә. Һәм синең Раббың, ди, гафу итүче, рәхмәт иясе, ди. Мәрхәмәт иясе, ди. Ләү юахизухум бима кәсәбу ләаҗҗәлә ләһумул азаб, ди. Әгәр дә Аллаһ, ди, адәм балаларының кылган эшләре өчен генә тотса, ди, менә һәрберебезгә артыгын бирми, нәрсә эшлибез, шуның өчен генә хәзер бирсә, ди, тиешлесен, ләаҗҗәлә ләһумул азаб, ди. Аларга, ди, ул хәзер газапны ашыктырырга тиеш булыр иде, ди. Менә һәрберебезгә, беребезгә дә артыгын бирми, күпме кылдык шуның өчен. Ну, әзрәк бар бит инде изгелекләребез дә, шулаймы? Намазлар бар, зикер-тәсбихлар бар, иншалла, инде кабул булсын. Ләкин менә хәзер Аллаһ үлчәүгә салса, бөтенебезнең дә эшләребезне, ләаҗҗәлә ләһумул газаб, ди. Аларга һичшиксез газапны ашыктырасы булыр иде, ди. Ләкин Аллаһ гафу итүче. Ас-сабур, Аллаһ сабыр итүче. Аллаһ сабыр итә. Тукта әле, ди, бәлки төзәлер, ди. Төзәлмәгәнне белеп тә сабыр итәме? Ә? Төзәлмәвебезне белеп тә Аллаһ сабыр итә. Вакыт бирә, чөнки кыямәт көнендә адәм баласы бер сүз дә әйтә алмый. Бәлләһум мәүидун ди. Аларга билгеле бер вакыт, вәгъдә ителгән вакыт бирелгән ди. Лән яҗиду мин дунихи мәүилә ди һәм алар ди Аллаһтан башка сыенырлык Аллаһыдан башка сыенырлык көч таба, урын таба алмаслар ди. Һәм, әлхәмдүлилләһ, мондый аятьләр күп. Кул, Аллаһ Тәгалә әйтә, әйт ди кешеләргә ди, я гыйбади, әй бәндәләрем ди, әлләзина асрафу, я гыйбади әлләзина асрафу аля анфусихим ди. Үз-үзләренә исраф кылган, ягъни үз-үзләренә золымлык кылган, гөнаһка чумып үзләрен үзләре һәлак итүче бәндәләремә әйт ди, Лә такнату мир рахмәтилләһ, Алланың рәхмәтеннән өметегезне өзмәгез, ди. Өзмәгез, нинди генә хаталарың булмасын, Аллаһның рәхмәтеннән өметегезне өзмәгез, ди. Ни өчен? Чөнки инналлаһа ягъфиру-ззунуба җәмига, Аллаһ бар гөнаһларны кичерә. Аллаһ бар гөнаһларны гафу итә. Иннәһу һуәл-гафурур-рахим, дөреслектә Аллаһ гафу итүче, рәхимледер, ди. Рәхимледер, ди. Һәм Аллаһ Тәгалә хәтта үзенең мәгъфиратын оҗмах белән бергә куя, чөнки оҗмахка кем керә? Аллаһның мәгъфиратыннан башка оҗмахка кереп буламы? Юк. Аллаһ үзенең мәгъфираты, рәхмәтен бирмәсә, оҗмахка кереп булмый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Берегезнең дә кылган эшегез җәннәтлек түгел, диде. Шуннан соң сәхабәләр сорадылар, синеке дәмени? Минеке дә оҗмахлык түгел, диде. Ләкин ничек оҗмахны алабыз? Ә? Аллаһның рәхмәте белән генә. Аллаһ безгә бүләк итә. Чөнки әгәр дә Аллаһ оҗмахка бәя куйса, реальный бәя, хакыйкый гаделлек белән бәя куйса, ул бәяне беребез дә намаз укып та, ураза тотып та, хаҗ кылып та, зәкят биреп тә, тума, балигатькә ирешеп, башыбызны сәҗдәгә орып, сәҗдәдә генә ашап, эчеп, үлгәнче сәҗдәдә торсак та без аны ала алмыйбыз. Ул слишком кыйммәт. Ләкин ни өчен оҗмахка керә кеше? Аллаһ бүләк итә. Менә син минем рәхмәтемә ирештең, ярар, сиңа оҗмах булсын. Аллаһ бүләк итә. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте, мәгъфирәте булмаса, беребез дә керә алмый. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Хадид, Әл-Хадид, Тимер сүрәсе 21 аят. Сәбику Сәбику илә мәгъфиратин мир раббикум вә җәннә. Ашыгыгыз ди. Үзара узышыгыз ди. Аллаһ Тәгалә бер-берегезне узарга тырышыгыз ди. Арттырырга тырышыгыз. Нәрсәгә? Аллаһның мәгъфиратын алырга ди. Раббыгызның мәгъфиратын, ягъни гөнаһларын, гөнаһларыгызны кичерелүен алуга һәм Аллаһның җәннәтенә ашыгыгыз ди. Мәгъфиратка һәм җәннәт. Беренче мәгъфират, аннан җәннәт. Шулай бит инде. Ардуха кәардис сәмаи вәл ард ди, җәннәтнең ди, киңлеге ди, күкләр, җирләр кебек булыр ди. Шулай бит, Уиддәт лилләзина амәнү билләһи вә русулихи ди. Һәм ул җәннәт бакчалары әзерләнгән Аллаһка һәм илчесенә иман китерүчеләргә ди. Шуңа күрә тәфсир галиме Катада рахимаһуллаһ әйткән, Коръән дигән сезгә күрсәтә сезнең авыруыгызны ди, чирегезне. Һәм шушы авыруыгыздан дәваны күрсәтә ди. Авыру һәм дәва ди. Нәрсә ул авыру ди? Ул сезнең гөнаһларыгыз ди. Ә нәрсә ул дәва ди? Ул истигъфарыгыз ди. Ягъни, шушы гөнаһларыңны танып, Аллаһыдан сорау. Нәрсә ул истигъфар? Истигъфар, Аллаһтан гафу сорау. Аның сине гафу итүен сорау. Әстәгъфируллаһ дип, моның бу бу хәзерге замандагы фигыль, Шулай бит? Нәрсә әстәгъфирулла? Урысча әйткәндә, я прошу у Аллаха прощения дигән сүз. Мин Аллаһтан гафу сорыйм. Аның гафу итүен сорыйм. Әстәгъфирулла. Раббым, мине гафу ит дибез. Шулай бит? Шуңа күрә авыруыгыз гөнаһларыгыз ди, ә шушы гөнаһлардан дәва ул истигъфар ди. Һәм җәмәгать, менә бу истигъфарның, бу гыйбадәтнең аның җимеше Ахирәттә генә түгел, ул бу дөньяда ук килә. Ни өчен? Чөнки гөнаһның, кем әйтә ала, адәм баласының кылган гөнаһасының зыяны бу дөньяда булмый, ахирәттә генә була дип. Кем әйтә ала? Әйтә аламы? Ә? Юк. Һәрбер кылган гөнаһның, һәрбер кылынган гөнаһның зыяны килә бу дөньяда һәм ахирәттә. Тагын да киңәйтеп әйтсәк, дөньяда килә, кабердә килә, кыямәттә килә һәм кайтасы урында килә, җәһәннәмдә. Һәм, һәм без аны дөньяда күрәбез. Мәсәлән, аракы эчү гөнаһмы? Гөнаһ. Кем аракы эчеп бәхетле булды? Һа? Күрәбезме? Тормышлар җимерелә. Гаиләләр җимерелә. Хатыннар бәхетсез. Балалар бәхетсез. Дәрәҗәсе юк. Кайвакыт барып әйтәбез, син бит мәктәптә бишлегә укыган егет, нишлисең син? Кара җаны беткәнсең бит инде. Шунда каядыр бер ятып, җыгылып үлә шунда. Шулаймы? Кем әйтә ала? Гөнаһ дәрәҗәне арттыра. Юк, арттырмый. Арттырмый. Хайваннан да түбән дәрәҗәгә төшәбез. Урлап кем бәхетле була? А? Дәрәҗәсе буламы? А, менә монда безнең арабызда бер бур утыра әле, урын бирегез әле, урын бирегез әле. Юк, наоборот, аннан читкә китәләр. Шулаймы? Әйе, беркем дә аны хөрмәт итми. Бер җәмгыять тә аны яратмый. Ну, бурлар арасында может инде берәр итергә. Әйе, ләкин ул гөнаһның бер зыяны. Шулай бит? Шуңа күрә ул нинди генә гөнаһ булмасын, ул кайта бу дөньяда һәм ахирәттә. Нинди генә изгелек булмасын, ул кайта бу дөньяда, күренә. Намаз укуның, кемдер әйтә икән, файдасы, бәрәкәте дөньяда юк, ул кыямәттә генә, ул ялгыша. Намазның бәрәкәте бу дөньяда, уразаның бәрәкәте бу дөньяда да килә. Садаканың бәрәкәте бу дөньяда да кайта. Шуңа күрә адәм баласы гөнаһ кылып, аның ризыгы киселә. Адәм баласы гөнаһ кылып, аның тапкан малының бәрәкәте бетә. Адәм баласы гөнаһ кылып, аның гаиләсе нә халкына, авылына зыян килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Әгәр бер авылда бер гөнаһлы кеше үлсә, ди, шушы авыл тирәсендәге хайваннар, ди, кошлар, бөҗәкләр, үсемлекләр сөенәләр, ди. Сөенәләр, ди. Карагыз, менә бер авыл, любой авылны әйтик инде, анда каядыр, Янсыбымы, Туембашмы, ниме. Шул авылда бер сәрхуш, тәртипсезлектә йөргән бер сәрхуш үлде, мәсәлән. Бер ниндидер бер шундый зыян китерүче. Карагыз, аның күршеләре генә сөенми. Хәтта авыл тирәсендәге агачлар сөенә. Кошлар сөенә. Бөҗәкләр сөенә, хайваннар сөенә. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, аларга шушының сәбәпле ди, аларга да яңгыр юк бит ди. Яңгыр юк. Ризык юк, кими, киметә бит шушы гөнаһ. Һәм шуңа күрә нәрсә эшли? Алар да сөенерләр, ди. Фиргаун үлгәч, Аллаһ Коръәндә нәрсә ди? Күкләр еламады, ди. Күкләр ел... Не стали небеса оплакивать их гибель, ди. Чөнки күкләр шатланды, алар астында бер гөнаһлы кеше үлде, шулай бит. Шуңа күрә гөнаһлы, азгын, явыз кеше үлсә, аның туганы да кайвакыт сөенер. Мин үз күзем белән күрдем. Бер җиназада авылда эшләгәндә, әнисе Аллага шөкер диде малай үлгәч. Менә нәрсә эшләсен, мескен ул аның канын эчкән бит инде. Менә кичә апа килде Казанда. Көне-төне ире эчә. Әй, ние, малай эчә. Ташлап та чыгып китә алмый ди. Бер, мин намаз укыйм ди, бер аты юлы сүз калмый ди, нәрсә эшлим ди. Менә Алла сакласын. Кайвакыт үзеңә килгән проблемалар вообще проблема түгел икән дип тоясың. Кемнеңдер пенсиясе җитми, кемнеңдер анда песие чирләгән, кемнеңдер бакчада бәрәңгесе кипкән, кайгы төшкән. Менә биш намазлы апа яулыктан малае көне-төне эчә. Көне-төне эчә. Йөрәк ташлап та чыгытып чыгарып җибәрми. Күршеләр керәләр ди, син генә китмә инде ди, монда бөтен авыл, микрорайон монда җыела башлый ди. Әйе. Бәреп тә үтерә алмый. Шулай бит инде. Ну, минем күңелемдә шундый хис туды, мин әйтәм, бу апа сөенер иде, әгәр дә малай үлсә, наверное. Әйе. Чөнки ничә тапкыр тәмәкесен тарта да, ди, чуклап китә, ди, тәмәкесе юрганга төшеп янып китте, ди, ничә мәртәбә, ди. Менә бу бит инде бер хәсрәт ут эчендә яши бит инде менә. Шуңа күрә нәрсә, хәтта үсемлекләр сөенәләр, ди, чөнки яңгырлар кайта башлый. Менә шуңа күрә гөнаһның аның күп. Ә истигъфар нишли? Истигъфар белән гөнаһлар кими. Ә гөнаһлар кимегән кебек, гөнаһ бит ул нәрсә? Ул синең юлыңда яткан ташлар. Менә ризык сиңа килә, шакый керә алмый, ташлар арасында бутала. Ә ташларны алгач нишли? Ул сиңа килә. Кешенең догасы кабул булмый. Ә чөнки ташлар аша үтә алмый, коймалар аша үтә алмый. Коймаларны алсак, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның ризыгы килә, догаң кабул була, бәрәкәт кайта. Менә шуңа күрә җәмәгать гөнаһлардан котылу тәүбә белән, истигъфар белән ул киселгән ризыкны кайтара. Гөнаһлардан котылу ул киткән каядыр югалган бәрәкәтне кайтара. Гөнаһлардан котылу качкан күңел тынычлыгын кайтара. Гөнаһлардан котылу. Шуңа күрә сәхабәләр, галимнәр бик күп проблемаларны чишүнең чарасы итеп тәүбә, истигъфарны күрделәр. Гомәр ибн Хаттаб радияллаһу ан яңгыр яумый. Зур сынау, нишләргә? Халыкны җыйды, киттек истисхага, диде. Чыктылар сахарага, дога кылырга. Яңгыр юк. Нишләргә? Аллаһтан сорарга. Чыкты да әмир өммәтне алып чыгып, истигъфар кыла башлады. Я Раббым, безне кичер, гафу ит, гафу ит, истигъфар, истигъфар, истигъфар. Һәм алып кайтып китте халыкны. Коеп яңгыр яуды. Яңгыр яуды. Кайтты бәрәкәт. Шуннан игътибарлы, зирәк кешеләр Гомәргә килделәр. Эй, Гомәр, ди. Истиска нәрсә дигән сүз? Сорау. Истиска, ягъни безне эчер. Эчер безгә, иңдер су дип сорау. Истискага чыктык, яңгыр сорамадың бит син, ди. Чыннан да Гомәр ибн Хаттаб ләм-мим бер сүз әйтмәде яңгыр турында. Ә яңгыр яуды. Ничек шулай ди? Моның хикмәте ничек ди? Шуннан соң Гомәр ибн Хаттаб нәрсә диде? Мин яңгырны җәлеп итә торган нәрсәне сорадым ди. Ягъни нәрсә? Гөнаһларыбызның кичерелүен сорадым ди. Ягъни яңгыр сорауга кирәк тә булмаган икән. Аллаһ чөнки яңгырны ник бирми торган? Гөнаһлар булу сәбәпле. Гөнаһ кимеде, яңгырга юл нишләде? Ачылды. Шуннан соң Нух сүрәсен укыды. Нух сүрәсенең аятын укыды. Фәкульту стагфиру раббакум иннәһу кана гаффара юрсилис самаа алейкум мидрара. Нух галәйһиссәлам әйтте бит, Мин аларга әйттем, ди, Раббыгызга истигъфар кылыгыз, Аллаһыдан гафу сорагыз, Ул гафу итүче, дип әйттем, ди. Әгәр Аллаһ сезне гафу итсә, юрсилис-сәма'а алейкум мидрара, Ул сезгә күктән мул итеп яңгырлар яудырыр, дип әйтте, ди. Шуңа күрә зирәк, акыллы, хикмәтле Гомәр чыгып яңгыр бир, яңгыр бир димәде, гафу ит безне, диде. Кичер безне, диде. Аллаһ кичерде дә, яңгыр үзе килде. Шулай бит? Яңгыр үзе килде. Менә чыннан да җәмәгать менә әле хәзер башладык икенче июльдә чыгачак инде беренче дәрес иншалла. Бу татар радио радио компаниясеннән инде. Ул ГТРК микән? Яңа гасыр каналы дип атала инде ул, хәтерләмим. Шушы радиодан дога дәресләрен башладык инде. Дога дәресләрен. Менә шунда дагы менә еш кына яшьләр сорау бирәләр. Менә без нәрсә сораган икән диләр. Менә моны сораган, моны сораган, моны сораган. Һәм карап торасың, кеше менә догасында нәрсә сорый кеше? Нәрсә у кого что болит, о том и говорит. Шулай бит инде. Шуңа күрә кемнеңдер акча белән проблема, ул догасында күбрәк урынны шул ала инде. Кемдер әҗәтен түли алмый, Алла сакласын, ул, ул бит, мәсәлән, ул чында әҗәт, ул бит намазда да шуны уйлыйсың. Йокларга яткач та шуны уйлыйсың. Шулаймы? Мин аны үземнән әйтәм, мин болай әҗәт алган юк, әлхәмдүлилләһ. Ләкин бер елны мин ис, ис алырга, җүләр, ис алырга булдым. Миннән Нәзир абый көлә инде. Син бөтен әйберне булдырасың, но ис алма инде, ди ул миңа. Монда ул Нәзир абый. Ни генә сала алмыйсың син. Әлхәмдүлилләһ, мин әллә бер иш, бер 500 салып карадым инде, берсен дә сала алмадым. То Сарманда салып карадым, Нижнекамскига алып киттеләр, Нижнекамскида салып караган инде, Казанга алып киттеләр. Казанда салмыйм да инде. Шуңа күрә түгә ябарга кирәк. Бер дустыма килдем дә, мәйтәм, бир әле акча. Күпме кирәк ди, мәйтәм, менә шуның хәтле кирәк. Минем ди 10 мең доллар бар ди. Әйдә бирәм, 10 мең доллар итеп кайтарасың ди. Ярар, мәйтәм, бисмилла, әйдә бир. 10 мең доллар бирде, 36 сум иде доллар. Бер айдан 70 Минем теге 360 мең 700 гә әйләнде. Не по, не по годам, а по часам дим әле, не по дням, а по часам китте. Мин бит миңа кайтарырга тиеш, минем уже тык-тык-тык-тык көннәр калмады бит инде, 5 көн калдымы. Әнә бит моннан берәр могҗиза булыр, әле, иншалла. Әйе, 80. Мин теге минем тагын 100 меңгә җә тартты. Бер сәгатьтә. Бер мәлне новостида әйтәләр, 90-га менде ди, минем тагын 100 мең өстәлде. Вообще теге кемдер әҗәткә бирә дә, эшләмәсә дә була, сәгать саен 100 мең килә. Шулай бит инде. Минем намазда да шул, сәҗдәдә дә шул, Йокларга ятам шул, йокыдан торам шул, 120-гә менде. Миллион 200-гә менде бит, 360 мең. Әйе, ну, ничектер аннан, әлхәмдүлилләһ, бераз төште инде ул теге. Ну, бер, бер, бер 500 биреп котылдым бугай инде. Шуңа күрә нәрсә? Кемдер, кемнеңдер башында шул. Андыйлар күп. Еллар буе котылам. Кемнеңдер баласы чирли. Намазда нәрсә уйлый? Шуны уйлый. Догада нәрсә уйлый? Шуны уйлый. Кемнеңдер семьяда проблема. Шулай бит инде. Шуңа күрә кемгә нәрсә бүген кирәк, ул догасында күп урынны шуңа бирә. Ләкин җәмәгать, бар шундый әйбер, син догаңда шушы әйбергә күбрәк игътибар бирсәң, Синең теге башыңны катырган, күңелеңне ачыттырып торган проблемаң ул үзе китәчәк. Бу нәрсә? Истигъфар. Сора гафу. Сора гафу. Менә хәзер үзегезгә сорау бирегез. Көндәлек догаларыгызда истигъфарга күпме вакыт бирәсез? Ә? Ничә җөмлә бирәсез? Ничә җөмлә булмаса, ничә сүз бирәсез? Ә? Догагызның ничә проценты тәүбә истигъфар? Ә? Карагыз, Гомәр безгә нинди үрнәк күрсәтте? Гомәргә нәрсә кирәк иде? Яңгыр кирәк. Яңгыр кирәк иде. Чыкты халыкны җыеп яңгыр сорарга, бер сүз әйтмәде яңгыр турында. Гафу сорады да кайтып китте. Морадына ирештеме? Иреште. Гөнаһлар кимеде, яңгыр үзе кайтты. Менә шуңа күрә Аллаһтан сораган иң кадерле вакытларыгызда, тәһәҗҗүдләрдә, Пәйгамбәребез сәҗдәдә нинди дога кылды? Ә? Өйрәнегез ул доганы. Аллаһумма гфирли зәнби күллә. Сәҗдәдә, тәхәҗүдтә пәйгамбәребез дога кыла иде. Аллаһумма гфирли зәнби күллә, диккаху вә җиллә, вә әүвәләһу вә ахира, вә аланиятәһу вә сирра. Я Раббым, кичер минем гөнаһларымның барысын да. Зурысын да, кечесен дә. Элек кылганын да, хәзер кылганын да. Күрсәтеп кылганын да, яшереп кылганын да. Мондый догалар күп, бу берсе генә. Бу берсе генә. Субханакаллахумма раббана ва бихамдик Аллахумма гфирли дип әйтә иде сәҗдәдә һәм рукугда да дип килә. Ягъни, Субханакаллаһумма Раббана вә бихамдик, Раббым, Син бар кимчелектән дә пакьтыр, и Раббым, бөтен мактау Сиңа булсын, Аллаһумма гфирли, Раббым, мине гафу ит, дип әйтә иде. Менә шуңа күрә догаңда истигъфарга күбрәк, күбрәк урын бирсәң, Аллаһ сине күпмедер гөнаһыңны кичерсә, син сорыйсы әйберләр үзләре кайта. Үзләре кайта. Бәрәкәт тә кайта, ризык та кайта, әҗәт тә китә, мәшәкать тә китә, авырлык та китә. Менә шуңа күрә догагызда, җәмәгать, бу әйбергә, бу нәрсәне, кыйммәтне аңлагыз. Аллаһ Тәгалә пакъласа, киселеп торган ризыклар кайта, иншалла, бәрәкәтләр кайта, иншалла. Һәм моңа мисал, мин ул мисалны гел китерәм, мин инде бу мәчеттә дә аны бәлки бер генә китермәгәнмендер. Хасануль Басри белән булган, менә урысча әйтәм инде, как раз Гомәр укыган аятьләр белән бәйле кыйсса. Аны инде бик күп галимнәр китапларында китерәләр. Хасануль Басри кем ул? Табигыйннардан булган иң зур галимнәрнең берсе. Ә галимгә бит инде элек-электән килделәр сорау белән. Шулай бит инде. Һәм шәкертләр тыңлап утыралар кырда, галим сорауларга җавап бирә. Шуннан соң бер кеше килде, нәрсә, корылыктан зарланырга тотынды. Ә корылык ул бит, җәмәгать, Ул элек бигрәк тә актуаль булган. Чөнки импорт, экспорт хәзерге кебек булмады. Шулай бит инде. Хәзер ярар, теге вакытта бәрәңгеләр китте, Белоруссия рәхәтләнде бәрәңге сатып. Шулаймы? Египет бәрәңге салдык, бананнан кыйбат иде, конечно. Әйе, печән үсмәде, мин ул Түбән Камада эшли идем ул вакытта. Печән үсми, Түбән Камада корыды. Каяндыр Кировтан фуралар Кыйбатлы Вольволар, фуралар сыерларга печән ташыды. Логистический центрларга чыгып, попутный груз итеп, фураларга төйи башладылар печән, әйе, чөгендер, бәрәңге, нишлисең инде. Шуңа күрә нәрсә? Ә элек кешенең нәрсә? Бакчасында иген кипсә, ачлык башланды. Шуңа күрә җиңел түгел иде. Килде, корылыктан зарлана. Хасан Басри утыра, истигъфар кыл ди. Аллаһтан гафу сора ди. Китеп барды тегесе. Шуннан икенче берәү килә. Фәкыйрьлек ди. Чынышка ялгыйм ди. Әҗәттән башым чыкмый ди. Нәрсә эшләргә, нәрсә эшләргә, бир киңәш ди. Шулай тыныч кына утыра. Истигъфар кыл ди. Аллаһтан гафу сора ди. Китте ансы да. Өченчесе килде. Менә өйләндем, гаиләм кордым. Юк, бала юк, бала юк, хатын балага узмый. Нәрсә эшләргә, нәрсә эшләргә? Киңәш бир, берәр дога кыл. Истигъфар кыл. Хәзер дә күп галимнәр әйтәләр. Менә никахлашалар гаиләләр. Юк бала, юк бала, истигъфар кылыгыз диләр. Күп галимнәр әйтә, менә шушы ңа дәлил буларак. Шушыннан алып. Истигъфар кылыгыз, сорагыз Аллаһтан, сорагыз, сорагыз, сорагыз. Бала сорау гына түгел, гафу сорагыз ди. Чөнки бәлки шуның сәбәпле килмидер ди. Истигъфар кыл диде, тегесе китеп барды. Дүртенчесе килде. Минем ди бакчам бар иде ди. Бакчам уртасыннан инеш ага иде ди. Инеш кипте ди. Бакчага сибергә калмагансы да кипте ди. Нәрсә эшләргә? Киңәш бир, әйт. Дүртенчегә дә шул ук җавап, истигъфар кыл, ди. Шуннан соң бит инде кырда шәкертләр утыра. Әй, остаз, ди, дүрт кеше килде, ди. Дүрт сорау белән, дүртесенә дә бер җавап, ди. Каян алдың син моны, ди. Бу бит инде барыбер каяндыр алган, димәк, моны үз башыннан чыгармаган. Шуннан соң Хасан әл-Басри әйтә, Аллаһның китабын укыгыз, ди, җавап шунда, ди. Һәм укыды Нух сүрәсенең унынчы, ничәнче аятьләр? Унберенче, уникенче аятьләр. Нух галәйһиссәлам нәрсә диде? Фәкульту стагфиру раббакум иннәһу кана гаффара ди. Мин әйттем, ди, Раббыгызга истигъфар кылыгыз, ул гафу итүче булды, ди. Әгәр Аллаһ сезне гафу итсә, юрсилис сәма'а алейкум мидрара, ди, Аллаһ күктән мул итеп яңгырлар яудырачак, ди. Бу ничәнче сорауга җавап? Беренчесе килгән инде, шулаймы, корылык дип. Ва юрсилис сәма'а алейкум мидрара. Ва юмдидукум би амвалин ва банин. Һәм сезгә ныклык бирер, ди, мал-мөлкәттә, ди, һәм балаларда, ди. Җавап кемнәргә? Икенчесе әйткән иде, фәкыйрьлектән зарланып, өченчесе килгән иде, балам юк дип. Шулаймы? Сезгә ныклык бирер, ди, мал-мөлкәттә һәм балаларда, ди. Вә яҗгаль ләкүм җәннәт, вә яҗгаль ләкүм әнһара, ди, һәм сезгә, ди, бирер ул бакчалар, ди, һәм бирер елгалар, ди. Агызыр ул бакчалардан елгалар, ди. Дүртенчесенә җавап. Коръәндә ди җавап. Шуңа күрә ул галим, ул шушы Коръәндәге аятьләрне тормышта куллана белә һәм башкаларга да шуны киңәш итә. Менә шуңа күрә, җәмәгать, бөтен проблема адәм баласының, бөтен бәласе кайда? Аның кимчелек хаталарында. Шуңа күрә адәм баласы үзенең хаталы икәнен, гөнаһлы икәнен аңлап, шушы гөнаһларны төзәтү өстендә җиң сызганып тотынса, эшләргә. Аллаһы Тәгаләдән иртәсен һәм кичләрен истигъфар кылып, сорап, гафу сорап яшәсә, әлхәмдүлилләһ, күпме ябылган ишекләр ачыла, күпме киселгән ризыклар кайта, югалган бәрәкәтләрне Аллаһы Тәгалә җибәрә. Ләкин монда күп кешеләрдә бер сорау туа. Ә ник соң бездән күбрәк гөнаһлы булган кешеләр кайвакыт бездән яхшырак яшиләр? Ну, таныш сораумы? Ә? Әнә бит! Ну, без яратабыз инде. Әнә бит! Фәлән, фәлән ич. Минем хәтле кенә урламый. Ну, субханалла, машинасы да әйбәт. Миннән әйбәтрәк яши. Ну, җәмәгать, беренчедән, беренчедән, син яннан карап, бер кешенең дә тормышын яхшы, шома, бал да май дип әйтә алмыйсың. 90 нчы елларда нинди кино бар иде? Богатые тоже плачут. Шуңа күрә, поверьте мне, богатые тоже плачут. Әгәр бүген синең, дип әйтәм инде, кемнеңдер арабыздан Башына төшкән бәласе, ул әҗәтеннән котыла алмый, очын очка ялгый, семьясын, баласын на җиткерә алмый икән, бүген кайдадыр Фәлән Фәләновичның, аның тагын синекенә карый да күбрәк проблема. Аның акчасы бар, но ул аны кая куярга белми. Җоклый алмый мескен. Бер елны студентлар килгән иде. Бер әбидә яшибез, ди. Эй, әби, Алланың рәхмәте, ди, шундый бәхетле яши, ди. Намазын укый, гырлый-гырлый җоклый, ди, бер домда инде сиңа әйткәннәре, ни. Әйе. Бер көнне, ди, какой-то полковник малае, ди, ремонт ясарга 100 мең акча җибәргән әбигә, ди. Вот әби җоклый алмый. Тотынды бездән шикләнергә, ди. Тегене то мендәр астына куя, ди, теге 100 меңне, то матрас астына тыга, ди. Бетте тегенең йокысы, төне буе йөри. Ну менә бәла бит инде. Шуңа күрә долларга әйләндергән дә доллар төшкән бер сумга, тегенең 2 миллион китте сразу. Монда куйган да монысы булган, биткоинга биреп караган да биткоин ычкынган. Бу бит менә үзе бер ни инде, теге Алла ярдәм бирсен инде аларга. Шуңа күрә нәрсә? Тыштан ялтырый, эчтән калтырый. Кемнеңдер акча белән проблемы юк, ну, семьясында проблема, баласының тәүфигы юк. Хатыны белән проблема, тагын ниндидер дә. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, беренчедән, икенчедән, әгәр дә бер кеше Аллаһы Тәгаләнең нигъмәтләре килеп тә, без күрсәк, аның гөнаһта яшәвен дәвам итүен, ә һаман байлыгы арта, һаман дәрәҗәсе арта, һаман балалары арта, тормышы зурая, ә гөнаһлар шул килеш, димәк, монда Аллаһның мәкерлеге бар. Димәк, монда Аллаһның ниндидер планы бар. Аллаһу хайрул мәкирин дидек, шулай бит? Аллаһ мәкерлерәк план коручы. Шуңа күрә здесь не все так просто. Аллаһ болай гына бирми. Менә кагыйдә. Тәүбә, истигъфар ризыкны арттыра. Гөнаһ киметә. Ә син күрәсең, аның гөнаһлары белән бергә ризык арта. Здесь что-то не то, җәмәгать. Кая җавап? Җавап Коръәндә һәм хәдисләрдә. Менә бу безнең динебездә истидраҗ дип атала. Истидраҗ. Имам Әхмәд, имам Табарани һәм Бәйхакый үзләренең хәдисләр җыентыгында Укба ибн Амирдан Пәйгамбәребезнең хәдисен тапшыралар. Аллаһның илчесе салләллаһу алейһи вә сәлләм әйткән. Тәрҗемә итәргә тырышам, аңлаешлырак итеп. Әгәр Аллаһы Тәгаләнең бер бәндәсенә дөньядан, дөнья малыннан, дөнья нигъмәтеннән ул бәндә сөйгән, яраткан әйберне биреп торуын күрсәм, Менә ул бәндә власть ярата, Аллаһ аңа бирә. Ул бәндә акча ярата, Аллаһ аңа бирә. Ул бәндәгә бу кирәк, Аллаһ бирә. Әмма шул ук вакытта ул бәндәнең һаман гөнаһта яшәвен күрсәң, ди, бел, ди, бу истидраҗ, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва бу истидраҗ, ди. Нәрсә ул истидраҗ? Аллаһы Тәгалә бәндәсен алдап, алдап, алдап нишли? Хәләкәткә илтә. Хәләкәткә илтә. Аллаһ завлекает дип урысча әйткәндә. Һәм җәмәгать бу Коръәндә дә бар. Әл-Әгъраф сүрәсе 182 183 аятларны укыгыз. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Вәлләзина кәззәбу биаятина Кемнәр безнең аятләребезне ялганга санадылар, сәнәстәдриҗухум мин хайсу ла ягъләмун ди. Без аларны ди, алар белмәгән җирдән хәләкәткә илтәчәкбез ди. Мы их завлек, э, мы их завлекем так ди, что завлечем так, что они даже не почувствуют этого. Укканга бара. Аллаһ аның бал да майда йөзә бит инде. Аллаһ хаман бал бирә аңа. Хаман май бирә аңа. Нишләр өчен? Бөтенләй аздырып, шул хәлгә үтерер өчен. Шуңа күрә ул золым юл белән властька килгән. Ул хаман властька үренә, Аллаһ аңа хаман бирә. Хаман бирә. Ни өчен? Күзләре бөтенләй томалансын өчен. Бөтенләй аңнары томаланып, ул үзен дөрес юлда мин барам дип белсен өчен. Юл шулай уйлый. Менә бит ди. Миңа бирә бит ди. Акчасын да бирә ди, сиңа бирми ди, хәерчегә ди. Бирә Аллаһ Тәгалә, ләкин ни өчен бирә? Ә? Аны җәһәннәмгә җибәрер өчен бирә. Шуңа күрә пәйгамбәребез нәрсә диде? Бер кешене ул теләгән нигъмәт артыннан нигъмәт алуын күрсәң, ди Аллаһтан, әмма шул ук вакытта гөнаһта күрсәң, ди, димәк, Аллаһ аны, ди, истидраҗ кыла, ди, ягъни адаштыра, ди, һәлакәткә илтә, ди. Шуңа күрә Фиргаунның да все хорошо было, все ровно. Шулаймы? Аллаһы Тәгалә Фиргаунга шулкадәр бирде байлык, дәрәҗә, мөмкинлекләр бирде. Нәрсә? Ахыр чиктә Аллаһ Тәгалә аны хәләл итте. Аның хидәят, аның власть, байлык шулкадәр күбие, Ул Мусага ның могҗизаларын күрсә дә, ул аңа иярмәде, чөнки аның бу әйберне югалтасы килми иде. Бүген ул иләһ, батыл иләһ булса да, аңа бөтенесе табына. Ә ул каядыр коллар белән булып, ниндидер башка иләһкә табынасы килмәде. Аллаһ аны адаштырды. Шундый иттереп кертеп батырды аны Аллаһ Тәгалә. Монда чыгырлык түгел иде. Ләкин җәһәннәмгә җибәрде. Менә шуңа күрә Бәндәгә нигъмәт булып күренгән һәр нәрсә, җәмәгать, ул әле нигъмәт дигән сүз түгел. Байлык өстенә байлык биреп, Аллаһ Тәгалә бу кешене бигрәк ярата икән, дип сүз түгел, ул әле Аллаһ бәлки батырадыр аны. Хәтта җәмәгать кайбер галимнәр әйтәләр, менә мөселманга да, мәсәлән, кайвакыт Аллаһ сынау бирә. Мисал белән, Мәсәлән, бер мөселман шулкадәр намазлар укый, гыйбадәтләр кыла һәм бер көнне дога кыла, кабул була. Машалла. Дога кыла, кабул була. Дога кыла, кабул була. Хәтта кайвакыт менә моны да истидраҗ булырга мөмкин диләр кайбер галимнәр. Сине масаеп, бөтенләй эчеп китсен өчен. Әйе, ни өчен? Чөнки синең башка проблемаң бар, димәк, ниндидер. Шуңа күрә Аллаһ без белми, Аллаһ хикмәт иясе. Аллаһ кодрәт иясе. Ләкин ул гадел. Кемне ничек адаштыра, ансын Аллаһ үзе белә. Менә шуңа күрә нигъмәтләргә килгәндә дә, ул инде кемнедер, кемнедер шушы нигъмәтләргә күмеп, күмеп адаштырырга да мөмкин. Теге тоягы белән бер мультфильм бар бит, тоягы белән суга алтын чыга. Әйдә, әйдә дип патша кычкыра бит, аннан соң довольно дигәч катып кала бит. Шуның кебек менә ул бит Аллаһ Тәгалә кемне нәрсәгә күмә, Аллаһ белә ни өчен. Шуңа күрә ни Фәҗр сүрәсе. Сүрәтул Фәҗр. Вәл фәҗр вә лаялин гашр. Искә төшерегез. Фә әммәл инсану идә мәбтәләһу раббуху фә әкрамәһу вә нә'амәһу фә якулу рабби әкрамән. Кеше, ди, әгәр дә Аллаһ, ди, аны зурласа, ди, аңа нигъмәт артыннан нигъмәт биреп торса, ди, ул нәрсә дип әйтә? Фәякул Рабби әкрамен. Раббым мине зурлый, дип әйтә, ди. О, мине зурлый, күрәсеңме, бирә, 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 машалла, минем что-то бизнеслар китте әле, машалла, монысы китте, о, минем дәрәҗәләр китте әле. Рабби әкрамен, Раббым мине зурлый, дип әйтә, ди. Вә әммә Иза мәбтәләһу фәкадара алейһи ризкаһу, ләкин әгәр Аллаһ аны сынап, ди, аның ризыгын киметсә, ди, чё-то моның бизнес кими башлады әле, чё-то семьяда китте проблема, тегесе-бусы, фәякулю рабби әһәнән, ул, ди, тизрәк нәрсә дип әйтә, и, Аллаһ мине кимсетә, ди, кимсетә мине, ди. Кәллә, ди. Аллаһ Тәгалә, юк, ди. Юк, не все так просто. Аллаһның һәрбер җирендә хикмәте бар. Аллаһның һәрбер җирендә хикмәте бар. Шуңа күрә инде ул мәсьәләне җиткерәсем килгән иде, ягъни кемнеңдер нигъмәт артыннан нигъмәт килүе аны Майлый-майлый упкынга төшерә торган әйбер дә булырга мөмкин, шуңа күрә Аллаһ үзе сакласын, Аллаһ үзе сакласын. Һәм инде истигъфарга килгәндә, җәмәгать, чыннан да мөселман кешесе һәрдаим, һәрдаим истигъфарда булсын, гөнаһларыннан арынуда булсын һәм сөекле пәйгамбәребез әйткән, Гамәл дәфтәрендә Кыямәт көнендә күп истигъфарлар табучыга туба агачы булсын дигән, ягъни оҗмах бакчасы булсын дигән. Шулай ук Бәйхакый риваятендә килә, Гамәл дәфтәрен күреп сөенергә теләгән кеше анда истигъфарларын арттырсын дигән. Күбрәк кылсын, күбрәк кылсын дигән. Һәм чыннан да, җәмәгать, шушы истигъфарларыбыз сәбәпле, әлхәмдүлилләһ, тормышның бәрәкәте дә кайта, әлхәмдүлилләһ, ризыкларыбыз да кайта, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның, җәмәгать, Аллаһның яңгыры күп. Шулаймы? Аллаһның яңгыры күп. Бер кечкенә генә Кукмара җирлегенә, Татарстан җирлегенә, Рәсәй җирлегенә, бер кечкенә генә җир шарына җитәрлек су бар. Ләкин без үзебез, үзебезнең тормыш рәвешебез белән, үзебезнең шөкер итмәвебез белән нишлибез? Ишекләрне ябабыз. Краннарны кысабыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нишли? Аллаһның кризис юк. Малында да, байлыгында да. Нәрсә Аллаһ Тәгалә бөтенебезгә өеп акча бирә алмыймы? Бирә ала. Нәрсә Аллаһ Тәгалә бөтенебезгә дә өеп нигъмәтне бирә алмыймы? Бирә ала. Ләкин һәр нәрсәнең хикмәте бар. Һәр нәрсәнең хикмәте бар. Шуңа күрә Аллаһ та яңгыр күп. Яудыралар, күрше районга да җитә, кемдер әйтә, Ох, хәзер Мамадышта яу бетте бугай инде ул, безгә калмас инде, дим. Борчылма, сиңа да кала, җитә ул. Ләкин Аллаһ Тәгалә бирүче. Аллаһ бирүче. Аның өчен инде без аңларга тиеш. Нәрсәнең Аллаһ кулында икәнен, нәрсәнең Аллаһ түгел, кулында түгеллеген дә. Шуңа күрә Аллаһ күрсәтә безгә. Теге Шуңа күрә кызык итеп сөйләр, менә без булдырабызга иншалланы өстәп куярга кирәк бит. Менә шуңа күрә иншаллалар кирәк безгә, дога кирәк иншалла. Сорарга кирәк Аллаһтан. Аллаһ бирүче, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде менә тагын бер нәрсә генә өстисем килә. Истигъфар Аллаһудан сораганда үзегез өчен генә түгел, кардәшләрегез өчен дә сорагыз. Сорагыз, чөнки әти-әни өчен истигъфар кылдылар. Вафат булганнар өчен, Раббигъфирли вә ливалидәйя, шулаймы? Йа Раббым, мине кичер, минем әти-әниемне кичер. Вә лимән дәхәлә бәйтия муъминән, кем минем өемә мөэмин булып керсә, шуларны кичер, дип. Шулай бит инде. Шуңа күрә Алланың рәхмәте, теге Мамадышта яңгыр явыр да безгә калмас дигән кебек, яңгыр да җитә, Аллаһның мәгъфираты да бөтенебезгә җитә. Жәлләмәгез аны. Аллаһның мәгъфират рәхмәтен итмәгез, тарайтмагыз. Теге бер бәдәви йомышын үтәде бит мәчеткә кереп, исегездәме? Пәйгамбәребез үзенең әхлагын күрсәтте, тәрбиясен күрсәтте, йөрәгенә үтеп керде. Ә сәхабәләрдән бераз катылык күрде. Шулаймы? Соңында нинди дога кылды? Раббым, рәхмәтеңне насыйп ит миңа һәм Мөхәммәдкә, бүтән беркемгә дә түгел, диде. Тегеләргә карап әйтте бит моңа. Пәйгамбәребез әйтте, син шулкадәр киң әйберне тарайттың, диде. Аллаһның рәхмәте аларга да җитә. Аларга да җитә. Шуның кебек Аллаһның мәгъфираты да җитә. Үзегез өчен сораганда, сорагыз кардәшләрегез өчен дә. Кардәшләр, дусларың, бергә мәчеткә йөрисең, бергә иртәнге намазга йөрисең, бергә ястүгә йөрисең, бергә эшлисең, кайдыр заводта эшлисең. Сора, хатының өчен сора, әти-әниең өчен сора, балаларың өчен сора. Әлхәмдүлилләһ. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, карагыз, нинди безгә мотивация бирә. Аерата бит инде теге. Вообще хәзер бит инде шулай мотивация, самооценка, теге стимул җитеп бетми там. Ир кайта да, моторым ашарга пешердеңме? Нет, это мотивация нет пока. Может, картасына әзер акча саласы бардыр инде. Может, моторым дип әйтәсе бардыр инде теге. Шуңа күрә нәрсә? Менә нинди мотивация. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, кем бер мөселман өчен истигъфар кылса, ди, шуның өчен бер әҗер ала, ди. Бер изгелек языла, ди. Әлхәмдүлилләһ, кулыңны күтәреп дога кылганда, Я Раббым, мине кичерсәң иде һәм бүген җир өстендә күпме иман иясе яшәсә, миңа шуларның бөтенесенең дә гөнаһларын кичерсәң иде дип әйтеп буламы? Күпме вакыт ала? Ә? 5 секунд ала. Җир шарында бүген ничә иман иясе бар? Кем белә? Аллаһтан башка беркем дә белми. Ләкин Аллаһ белә һәм пәйгамбәребезнең вәгъдәсе хак. Шулаймы? Вәгъдәсе хак. Бу хәдис Табарани риваятендә килә, Убад ибн Самиттән. Миллиард, бер миллиард мөселман яшәсә, бер миллиард сиңа изгелек языла. Әле аны галимнәр кызык итеп әйтәләр. Юк, ди, бүгенге мөселманнар белән генә чикләмә әле, ди, бу доганы, ди. Дога кылды, И Раббым, Адәмнән башлап, бүгенге көнгә кадәр күпме җир өстенә иман иясе килеп киткән булса, юк, бу әз җәмәгать. Һәм бүгеннән соң кыямәт көненә кадәр күпме мөселман килсә, бөтенесенең гөнаһасын кичер дисәң, монда Аллаһ кына белә күпме. Фәрештәнең канаты Армый, яза-яза. Шуңа күрә һәм Алла рәхмәтеме? Алла рәхмәте. Шуңа күрә ул киң. Сорарга кирәк үзең өчен дә, кардәшләрең өчен дә, Раббым инде барыбызның да гөнаһ-хаталарыбызны кичерсә иде, гафу итсә иде. Җир өстендә яшәүче күпме кардәшләребез бар, күпмеләре инде Алла хозурына кайтып киттеләр. Шуңа күрә барысының да Алла гөнаһларын гафу итсә иде, кичерсә иде. Иншалла, безгә дә гөнаһларыбыздан арынып, Аллаһка Хакыйкый тәүбәләр белән тәүбә итеп, инде яшәргә, Аллаһның ризалыгына ирешергә насыйп итсә. Әлхәмдүлилләһ, күп хәдисләрдә әйтелгән, дәрескә килү, дәрескә бару, әйе, дәрестә утыру, ике намаз арасында калып зикер-тәсбихта булу, мәсәлән, кемдер ахшамга килде дә, нигә кадәр, ястүгә кадәр, мәсәлән, кала, кемдер икендегә килде, ахшамга кадәр кала, зикер-тәсбихта, шулар да гөнаһ кичерелүгә сәбәп, шуңа күрә менә бу сезнең җиде эшне җиде якка куеп, ә Кукмара халкы тырыш, 70 эштер әле ул сезнең, әйе, 70 эшне 70 якка куеп килүегез дә гөнаһлар кичерелүгә сәбәп булсын, иншалла, Алланың рәхмәтләре булсын. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу иләйк.